Мәсәлән, дуслар, сез мондамысың? Татарстанның табигаты тарихы музейы буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Әзерме? Онытып торам. Минем исемем Фәридә. Һәм бүгенге видео космос булачак. Шуңа күрә тизәк видео астына лайк куй. Ни өчен космос дисезме? Чөнки мин бүген музейның галәмгә багышланган залында. Кызык, ә менә бу нинди шарлар икән? Гүзәл апаны эзләп табырга кирәк. Сәлам, Фәридә. Сәмисез. Мин бик шат сине безнең музейда күрүемә. Бу шарлар ул планеталар. Гомумән, планеталар системасы ул тәртипле хәрәкәт итүләре һәм физик үзлекләренең ошашлыгы белән берләшкән күк җисемнәре комплексы. Җирне һәм башка планеталарны чагыштырып өйрәнү үзебез яши торган планета турында белемнәребезне баета. Әни кайберләре зур, ә менә булары кечкенә. Кояш системасында 8 планета бар. Аның иярченнәре 100 меңнән артык астероидлар, кометалар, метеоритлар бар. Гомумән, планеталар 2 төркемгә бүленә. Гигант планеталар һәм җир төркеменә керүче планеталар. Җир, Меркурий, Венера, Марс беренче төркемгә керә. Алар кечерәк. Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Алар гигантлар. Карагыз, алар нинди зур. Бик дөрес, Фәридә. Алар әле тыгызлыклары белән дә аерыла. Гүзәл Ринатовна, сез 8 планета дисез, ә монда 9 шар ясалган. Ни өчен? Дөрес, Фәридә. Күптән түгел Плутонны планеталар санына кертми башладылар. Чөнки бөтен дөнья астрономия союзы аны кәрлә планета дип раслады. Плутонда яшәүчеләр үпкәләгәндер инде. Дуслар, Татарстанның табигаты тарихы музейында искиткеч үлчәү дә таптым әле мин. Монда бассаң, төрле планеталарда булган авырлык күрсәтелә. Мәсәлән, Айда яшәсәм мин 4 килограмм булган булыр идем. Кызык бит, име? Дуслар, табигатның әле без белмәгән серләрен бергәләп өйрәник. Барлыгы ничә планета бар? Исегездә калдымы? Комментарийга язып җибәрегез. Пока-пока.